Хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә біз герой шагыйрь Муса Җәлилне искә алу көне уңаеннан җыелдык. Һәм безнең спикерлар Фуат Галимуллин, татар әдәбияты белгече, профессор, филология фәннәре докторы, Назира Фаттахова, Муса Җәлил музей фатиры мөдире, Луиза Янсуар, Муса Җәлилне искә алу чарасының сценарий авторы, шагыйрә, Татарстан журналының әдәби мөхәррире һәм Лилия Әхмәтова, режиссер. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм беренче сорау Фуат абый сезгә булыр. Менә бу көннең әһәмияте турында сорыйсы килә сездән. Рәхим итегез, менә кнопкага басып сөйлибез, ярыймы? Әлбәттә, бу көн, ягъни Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алу, ул хәтер көне дип атала дөресендә. Татар халкы өчен үзәк өзгеч көн. Безнең халкыбыз тарихында куанып, искә ала торган, чын мәгънәсендә бәйрәм итә торган вакыйгалар күп булган, ләкин без инде шундый халык күрәсең, язмышыбыз шундыйдыр. Тарих төпкелләренә төшә башласаң, безнең халкыбыз язмышында бик тә фаҗигале хәл-әхвәлләр тизмәсен күрәсең. Менә аның берничәсен генә әйткән вакытта да, ансын да без хәтер көне итеп искә алабыз шулай бит. Ул инде Кол Шәриф һәм аның шәкертләренең Казанны басып алучыларга каршы көрәшкә чыгу һәм шул көрәштә һәлак булуы. Менә аннан соң инде без Ватан сугышы чорына килгәч тә Газинур Гафиятуллин бар безнең, үзенең тормышы турында уйламыйча иптәшләрен исән калдыру өчен душман амбразурасына капланган яшь егет. Менә әлбәттә Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре. Ягъни бу хәтер көнендә без халкыбызның каһарманлыгы турында уйлыйбыз. Бу Җәлилчеләрнең батырлыгы ул очраклы гына булмаган икән. Ул безнең халкыбызга элек-электән хас булган икән. Ни өчен шулай? Чөнки безнең язмышыбыз шундый. Менә әйбәт кенә тормышта ата-аналы шартларда үскән балалар бөтенләй икенче була. Инде атасыз ятим үскән балалар үз башына бөтенесе төшкәнгә күрә, ул инде үз язмышын үзе хәл итәргә тиеш булып тәрбияләнеп үсә. Аның менталитеты шушындый. Татар халкы да аны шундый. Һәм кискен үзе өчен куркыныч булып әверелгән вакытларда ул туплана белә һәм көрәшә белә. Менә шуңа күрә без бу очракта әлеге контекстта Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләренең бу батырлыгын гомум татар халкы язмышы контекстында искә алабыз. Менә шуңа күрә бу хәтер көненең әһәмияте барыннан элек шунда дип уйлыйм мин. Фуат абый, менә бу матбугат конференциясенә әзерләнгәндә дә һәм аңа кадәр дә матбугатта да һәр даим бер проблема күтәрелә. Бүгенге көндә Муса Җәлилнең тормышын һәм иҗатын өйрәнүче галимнәр юк. Сезнеңчә, бу проблеманы ничек хәл итеп була? Кызганыч, менә Муса Җәлилнең шушы батырлыгын иң беренче башлап өйрәнүгә керешкән Гази Кашаф, аның бер аягы юк иде. Менә шул аксак-токсак килеш ул Җәлил эзләреннән йөреп, менә беренче зур тикшеренүнең нәтиҗәсе булган китабын чыгарды. Аннан инде әлбәттә ул әзерләде бер вакытта аның икенче бер зур эшчәнлегенең нәтиҗәсе шушы эшне дәвам иттерүчене
Рафаил Мустафинны. Һәм инде бу фидакарыбыз үзенең бүтән тормышын шушы Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре батырлыгының асылын ачуга юнәлдерде. Әлбәттә, бу бик мөһим, ләкин шул ук вакытта менә шушы батырлыкның чылбырын табарга кирәк иде. Һәм ул армый, талмый, аны эшләде. Аннан без һәр вакыт онытып җибәрәбез. Тагын бер Муса Җәлил тормышын ныклап өйрәнгән шәхсебез бар. Шәмси Хамматов. Элек ул Республика газетасының баш редакторы булып эшләде күп еллар, тарих фәннәре кандидаты иде ул. Аның берничә китабы бар. Һәм алар шул кадәр дөрес документаль нигездә эшләнгәннәр, һәм һич шикләнмичә аларда бәян ителгәннәрне без дөрес итеп кабул итәбез. Менә иң соңгы Магикан дигәндәй, бу өлкәдәге Рафаил абыебыз инде мәрхүм булды. Ул бит менә бүген дә бөтенесен белеп, өйрәнеп, һәм әле теге ак тапларына тикшерү өчен шул кадәр излеклек белән көрәште. Менә 2006 елда Муса Җәлилнең тууына 100 ел тулды. Мин 2002 елда хәтерлим, Рафаил Ахмәт улы инде миңа килде. Мин ул чагында Татарстан язучылар берлеге рәисе идем. Безнең каһарманыбызга 100 ел тула. Нишлибез? Моны ни рәвешле каршылыйбыз? Ничек үткәрәбез? Әйдә бергәләп уйлыйк әле. Һәм чынлап та уйладык. Күрәсез, әле име юбилейга 4 ел бар, Рафаил Ахмәт инде килгән. Ул турыда уйлана, борчыла, һәм нәтиҗәдә менә безнең икебезнең инициатива белән хөкүмәтнең Муса Җәлил юбилеен каршылау һәм аны үткәрү өлкәсендәге бурычлар турында махсус карары чыкты. Һәм шушы карар нигезендә 2006 елда бик зурлап билгеләп үтелде. Менә бер генә дә сәбәпне дә хәтердән чыгармыйча, менә шушылай бөртүкләп эшли торган иде. Инде сорауның куелышына килгән вакытта. Әлбәттә, бүген дә Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләренең шушылай үткән юлын өйрәнү өлкәсендә эшләүчеләр юк дип әйтмәс идем. Без барыбызны да кызыксындыра. Барыбыз да мөмкин булганны эшләргә тырышабыз. Менә Искәндәр Гыйлаҗев, Аяз Гыйлаҗевның улы, шушылай бит, яңа юнәлешне башлап җибәрде. Менә моны бәлки Рафаил Мустафин да эшли алмагандыр. Ни өчен дигән вакытта Искәндәр Аяз улының бер шушындай үстенлеге бар дип әйтим. Ул алман телен бик яхшы белә. Шуның аркылы Европа телләрендә дә хәбәрдар дип әйтәм. Алман теле дәрәҗәсендә булмаса да. Бит Җәлил һәм аның көрәштәшләренең язмышы нәкъ менә алман җирендә хәл ителгән. Шуңа күрә биредә алман телен шул дәрәҗәдә әйбәт белү һәм Алманиянең архивларына керү, үз күзең белән әнә шул документларны өйрәнү мөмкинлеген булу аңа бик зур өстенлек бирә. Һәм инде без Искәндәр Гыйлаҗевның шушы өйрәнүләре нәтиҗәсендә бастырылган хезмәтен барыбыз да инде шул кадәр ятлап битердек. Анда дөрестлек, хакыйкать. Шулай башка
кайбер иптәшләребез дә эпизодик рәвештә генә булса да шөгыльләнәләр. Һәм мәсьәләне бик дөрес куясыз. Менә мин университет вәкиле буларак, монда бу сорауны үзебезнең үскә төшкән, шундый бурыч дип карыйм. Безгә яшь җәлилчеләрне әзерләргә кирәк. Әзерләү ул башта теге менә мәсәлән 5-6 ел әзерләү, аннан соң эшкә керешү дигән сүз түгел. Аларны шушы юлга хәзер үк кертеп җибәрергә кирәк. Бар безнең бик әйбәт студентлар, фикерле, тырыш, менә шу кыю. Менә бу өлкәгә бер-икесен кертеп җибәрү, ул минемчә хәл ителә торган әйбер. Һәм алар елдан-ел тирәнрәк керә башлаячак, аның нәрсә дип әйтим инде, бурычларын аңлый башлаячак, үз алларына бурычлар куя башлаячаклар. Һәм алардан Рафаил Мустафиннар кебек ана шундый излекле өйрәнүчеләр үсеп чыгар дип уйларга кирәк. Менә бу мәсьәләне яңа уку елында без бик җитди итеп куячакбыз. Рәхмәт. Нәзирә ханым, чираттагы сорау сезгә булыр. Муса җәйлене искә алу көне уңаеннан музей нинди чаралар әзерли? Конкрет сорауга конкрет кына җавап бирәсем икән, әзрәк ниндидер тарихны да сөйләп микән? Әлбәттә, тарихта кызык безгә. Тарихта кызыксындыра. Безнең музей шагыйрь яшәгән фатирга урнашкан. Бүген ул 2-3 бүлмәле фатирны алып тора. 28нче фатир аларныкы исәпләнә. Нәкъ менә шул йорттан 28нче фатирдан Җәлилне 2 мәртәбә сугышка затканнар. Бер Җәлил бит инде ул ни өчен 2 мәртәбә затылды икән дигән сорау туарга мөмкин. Сугыш башланганнан соң ук ул военкоматка килеп үзен сугышка җибәрүләрен үтенә. Дөрес, аның тылда калырга да мөмкинлеге булган, ләкин бу мөмкинлектән ул баштан ук баш тарта. Инде рәсми рәвештә аңа повестканы 41нче елның 13нче июлендә китерәләр. Һәм ул политработниклар курсына укырга китә. Шушы курсларны республикабызның Минзәлә шәһәрендә тәмамлаганнан соң аңа Казанга керергә рөхсәт бирелә. Шулай итеп, бер атнага якын 42нче елның башында ул Казанда яши. 8нче январь көнне аны сугышка заталар. Озак кына резервта торганнан соң инде ул 2нче удар армияга Отвага газетасының хәрби корреспонденты булып барып җитә. Инде 25 август көненә килгәндә, менә һәрбер музейның үз йөзе дип әйтер идем мин. Безнең музей ул шундый үзенчәлекле музей, һәм андагы атмосфера, андагы мөхит тә шушындый үткәреләчәк чараларны үзеннән үзе ничектер менә бер калыпка сала дип әйтер идем мин. Шуңа күрә без иртән иртүк Йөрәк бүгендә Әрни дигән исем астында шагыйрьнең иң якын кешеләре белән очрашу үткәрәбез. Шагыйрьнең кызы Чулпан ханым бүген Аллага шөкер исән сау. Әтисен сугышка затканда аңа 5 яшь әле тулмаган була. Ләкин шулай булуга карамастан, ул шушы мизгелләрне бик ачык хәтерли. Менә без сөйләү инде ул бер нәрсә, шагыйрьнең кызы авызыннан шушы истәлекләрне ишетү ул икенче нәрсә. Шуңа күрә беренче чиратта менә шушылай итеп без бу көнне башлап җибәрәбез. Бу истәлекләр белән истәлекләрне сөйләү, бу хатирәләр, аларны яңадан яңа күңелдә хәтерләү Чулпан ханым өчен берникадәр авыр мизгелләрдер дә. Ләкин шулай булуга карамастан, менә аларны ул бик ачык итеп килгән безнең шушы очрашуга килүчеләргә сөйли.
Ondan соң инде Чулпан ханымның истәлекләре ул әлбәттә шагыйрьнең шигырьләре белән, музыка белән үрелеп бара. Ни өчен музыка белән үрелеп бара диярсез? 39 елны Җәлилнең Казанга кайтуының төп сәбәбе опера балет театрының ачылуы белән бәйле. Әдәби белеме булган, махсус музыкаль белем алмаган кешене менә шу 34 елны ук шушы эшкә җәлеп итәләр һәм ул рәсми рәвештә 35 елдан башлап театрның әдәби бүлеген җитәкләгән кеше, аның репертуарын әзерләгән кеше. Ниндидер табигать тарафыннан аның шундый музыкальлыгы булмаса, ул бу эшне тиешле дәрәҗәдә алып бара алмас иде. Бердән ул үзе махсус опералар өчен либреттолар яза, классик операларны татар теленә тәрҗемә итә. Менә безнең музейның экспозициясенә Фигароның туе Моцартның клавиры куелган. Татарча текст Җәлилнең кулы белән китапның һәр бер битенә язылып барган. Аны инде мин үзем музыкант кеше түгел, ләкин шушы тарихны сөйләгәннән соң музыка белән азмы күпме бәйләнеше булган кешеләр моны бары тик югары шундый музыкальлыгы булган һәм ниндидер бер дәрәҗәдә белеме булган кеше генә шулай итеп яза алган булыр иде дип әйтәләр. Менә шуңа күрә бүген аның дәвамчылары шигырьләр язмыйлар, ләкин алар профессиональ музыкантлар. Шуңа күрә менә бу очрашу алар башкаруында, Җәлилнең оныгы, оныкчыклары башкаруында музыка белән дә үрелеп бара. Нәзирә ханым, тагын бер сорау. Бүгенге көндә яшьләр Муса Җәлилне белә, аның тормышы, көрәштәшләре, иҗаты белән кызыксына һәм музейга килә дип әйтә аласызмы? Яшьләрнең кызыксынуы ни дәрәҗәдә? Яшьләрнең кызыксынуы ни дәрәҗәдә икәнлеген инде аның яшьләрнең үзләрен белән нинди дә булса әңгәмә кырганнан соң гына әйтеп була торгандыр. Ләкин безнең музейга килеп эләккән яшьләр менә бу темага ниндидер бер битараф булып кайтып китә дип уйламыйм мин. Килүчеләр арасында төрлесе була. Безнең музей шактый теге туристлар белән нык элемтәдә тора дип әйтер идем мин. Безгә менә Мәскәү өлкәсе, Екатеринбург, Чиләбе, Ростов, аннан соң якынрак килсәк инде Түбән Новгород, Тольятти, Самара, менә шушы җирлектә яшәгән халык безнең музейга килә. Һәм бу инде җитәкчедән дә тора торгандыр. Чөнки җитәкче үзе мәктәп программасында Җәлилнең шигырьләрен өйрәнгән булса, ул аны үзенең укучыларына җиткерүне дә максат итеп куя. Һәм кай вакытта менә килүчеләр арасында күп кечкенә музей инде бу, безгә без моннан нәрсә алып кайтырбыз икән дигән рәк кыяфәттә килеп кергәннәре дә булгалый, ләкин экскурсияны тыңлаганнан соң алар Җәлилнең шигырьләрен, китапларны алып өйләренә кайтып китәләр. Менә бу инде димәк яшьләрнең кызыксынырга, өйрәнергә теләүләре, битараф калмаулары турында әйтә торгандыр дип уйлыйм мин. Тагын 25 августта булачак чараларга килгәндә, безнең чаралар алар теге көн дәвамында булачак. Инде Луиза ханым үзе сценарийсы турында үзе әйтеп китәр, ләкин менә бу ел башка еллардан аермалы буларак дип әйтер идем мин. Чиләбе өлкәсеннән махсус шушы көнгә үзләренең программаларын әзерләп рус җәмгыяте каршындагы камера хоры килә һәм аларның чыгышлары Моабит дәфтәре дип атала бу чыгыш Милли музейның конференц залында булачак. Алар шулай ук шагыйрьнең шигырьләрен һәм аның шигырьләренә язылган җырлар белән шундый аралашып бара торган концерт программасы алып киләләр Чиләбе шәһәреннән.
Рәхмәт. Һәм инде иртәгә булачак тагын бер чара турында сөйләр хәзер Луиза белән Лилия. Иртәгә сәгать 12-дә, ялгышмасам, Муса Җәлил һәйкәле янында шулай ук искә алу чарасы узачак. Шу чара нидән гыйбарәт булыр? Ул ниндидер яңа форма дип аңладык инде без. Луиза, тулырак сөйләп китсәгез иде, рәхим итегез. Хәерле көн. Муса Җәлилне зурлап, искә алып, кызыксынып килгән журналистларга. Иртәге көнгә килгәнчә мин бераз гына шигенеп искә аласым килә. Менә режиссер Лилия Әхмәтова белән безнең эшләгән чаралар ничектер шулай килеп чыга. Гел башка дәверләрне актару, перспективада шигенүгә без Әхмәтова белән бәйле чара эшләгән идек, татар биюе белән бәйле. Һәм менә мин бу чараны эшләгән вакытта да Лилия белән күзалладык аны. Сценарийын мин үзем генә түгел, Йылдыз Миңнуллина белән бергәләп эшләдек. Йылдыз белән без китапларга, документларга кирип чумганнан соң бер әйберне аңладык. Һәм ул Лилиядә дә шундый ук тәэсир тудырды. Без монда чорлар нинди генә булмасын, вазгыять нинди генә булмасын һәм гомумән сәясәт, тирә-юнебездә барган вакыйгалар ничек кенә бармасын, кеше кайсы чорда да, кайсы дәвердә дә кеше булып кала аламы, әллә юкмы дигән сорау килеп басты безнең каршыбызга. Һәм минем үземне шәхсән сокландырган әйбер ул шушы 11 кешенең бөтенләй башка илдә, бөтенләй башка система эчендә, әсирлектә, төрмә кысаларында ни дәрәҗәдә бер-берсенә дус булып, аркадаш булып, иптәш булып кала алулары. Һәм ул бүгенге чорда безнең һәрберебезнең дә үз алдына сорау куйдырадыр дип уйлыйм мин. Менә мин үзем менә шушындый шартларга куелсам, әгәр дә миңа башкалар өчен һәм башкалар алдында җавап тотарга туры килсә, мин янәшәдәге иңдәш кешемне сатмас идем мен, нәрсә эшли алыр идем. Менә минем өчен шушы сорау бик кадерле. Һәм без чараны әзерләгән вакытта, сценарийны әзерләгән вакытта нигездә нәкъ менә шушыңа җавап рәвешендә эшләдек. Шуңа күрә без үзебез артык сүз сөйләп торуны кирәк дип тапмадык. Алып баручылар куеп, анда ниндидер безнең бүгенге көндәге тәэсирләребезне озак-озаклап бүлешеп торуны кирәк дип тапмадык. Шундый форма уйлап таптык. Форманы уйлап тапканнан соң безгә хореограф кирәк булды. Без Нурбәк Батулланы һәм аның биюче егетләрен җәлеп иттек. Ул форма буенча чор сөйли, дәвер сөйли, истәлекләре ул нигезләнгән җәлилчеләрнең нинди булуларына бәйле, исән калган кешеләрнең истәлекләренә. Менә мисал өчен Усман Мулланың аларны ничек иттереп соңгы көнне җәзага алып чыгып киткән вакытта Коръән сузып соңгы сүзләрен исендә калдыруына нигезләнгән истәлек. Шулай ук Рушад Хисаметдиновның истәлекләре. Алар сер булып калсын, Луиза. Юк, аларны хәтерләмиләр, Лилия, аптырама. Барыбер килгәчтен яңалык була ул. Менә шушы истәлекләрнең бөтенесен дә алдык та без бүлеп бирдек актерларга. Һәм безнең биюче егетләребез дә кирип киттеләр шушы атмосферага. Алар да анда сөйләячәкләр. Ягъни без иртәгә безнең режиссер белән һәм эшли торган команда белән теләгебез шундый. Менә ул бит инде кичкенә генә, чак кына күтәрелгән урын, сәхнә түгел. Тамашачы белән сәхнәдәгеләр, анда тамашаны башкаручылар, алар бер дәрәҗәдә торалар, 8 дәрәҗәдә торалар диярлек. Һәм менә безнең шундый теләк, инде ул сверхзадачабыз, безнең иң югары бурычыбыз үзебезгә куйган. Килгән тамашачы, анда килгән караучы, тыңлаучылар менә шушы 44-нче
елга һәм аңа кадәр бераз гына сугышның башланган җәлилчеләрнең менә бу ситуациягә килеп эләккән чорына килеп менә шул атмосферага килеп бассыннар, керсеннәр һәм менә шушылай менә без сезнең белән ничек якын гына торабыз, мин сезнең күзләрегезне күрәм. Шулай ук алар да килеп бассыннар да күрсеннәр иде күзләрендә менә ул 11 катнашачак җегетнең, актерларның, биючеләрнең иртәгә ничек иттереп алар үзләреннән менә шушы җәлилчеләрнең тарихын кичереп, үткәреп, алар ролендә үзләрен сынап карауларын. Мөмкин булса, мин бер нәрсә эшләр идем Луизаның сүзләренә. Ул бик матур итеп әйтте. Менә алар бер-берсенең кадерен белеп, бер-берсенә таяныч булып көрәшкәннәр дип әйтеп. Менә биредә Абдулла Алишның мәгълүм сүзләрен мин актуальләштерергә теләр идем, айырып чыгарырга. Анда бит Шәфи Алмаз безнең егетләрнең хәлләрен җиңеләйтергә теләгән булып, дөресендә инде аларны фашистларга каршы көрәшкә керешергә кодалап йөргән кеше бит инде ул шушылай бит. Менә шушы Шәфи Алмазга Абдулла Алиш бер язу кисәге бирә. Мин үзем өчен бер нәрсә дә сорамыйм. Муса Җәлилне саклагыз. Ул татар халкына бик кирәк ди. Менә булай әйтү өчен шушылай бит. Буларның язмышын хәл итә торган кешедән бит Җәлил өчен гомер сорый. Аны кайгыртыгыз ди. Кайгыртыгыз ди. Мин үзем өчен бер нәрсә дә сорамыйм ди. Менә бу инде Абдулла Алишның Җәлилнең ролен, Җәлилнең бөеклеген, зурлыгын айрыша тирән аңлаган. Менә булай әйтү өчен мондый шартларда Абдулла Алиш булырга кирәктер. Нинди булган ул? Менә безгә аны шулай ук аңларга кирәк. Тиздән аның сентябрь айында 110 еллыгы шул уңай белән махсус конференцияда булачак. Без инде сүзне Абдулла Алишның менә шушы сүзләре тирәсендә алып барырга тиеш булабыздыр. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә Фуат абый да әйтте, нинди булган ул дип, Лилия. Иртәгә менә бу чарада без аның нинди булган әз генә булса да үзебезгә ача алачакбызмы? Муса Җәлилнеңме, җәлилчеләрнеңме? Муса Җәлилнең һәм җәлилчеләрнең. Менә беренче тапкыр очрашканда Луиза белән Йолдыз белән мин шундый сорау бирдем. Бу чара кем өчен? Мәктәп баласы өченме, әллә интеллигенция өченме? Шунда Йолдыз икесен дә канәгатьләндерергә кирәк дигән җавап бирде. Шуңа күрә без форманы эзләгәндә нәкъ менә шул ике якны да канәгатьләндерә торган форма уйлап таптык минемчә. Шуңа күрә анда һәрберсенең исемләп түгел, ниндидер рухын, менә алар нәрсә белән яшәгән, нәрсә кадерләгән, менә шул эпоха дисәм дөрес түгел, аларны нәрсә тоткан, нәрсә яшәткән, нәрсә өметләндергән, менә шуны без күрәчәкбез. Һәм ул шундый итеп бирелә. Ул мәктәп баласына да кызык булачак, һәм дә инде Муса Җәлилнең поэзиясын яттан белгән, җәлилчеләрнең биографияларын өйрәнгән кешеләр өчен дә ул миңа калса кызык булачак. Чөнки менә бу мәйданда эшләнә торган чаралар миңа гомумән Луиза әйткәч, әйдә эшлик әле шуны. Миңа кызык түгел дип әйттем. Луиза әйтә, син аны үзеңә кызык итерлек итеп эшләп кара әле диде. Һәм шуның белән ул мине кызыктырды, җәлеп итте. Һәм дә инде без шумып башка формада миңа калса, юк чынлап та шулай, без аны инде иртәгә тамашачыга тәкъдим итәбез. Һәм истәргә мөмкин булса, Әлбәттә мөмкин. Шундый менә Лилия әйткәнчә, безнең шушындый максатта булды тагын. Гадәттә менә шушы чарага искә алу көнендә безнең инде Муса Җәлилнең шушы чарасы барлыгын белгән публика килә. Язучылар, интеллигенция вәкилләре дип әйтик инде менә. Нигездә сүз сәнгате, музыка сәнгате менә шушы сәнгать белән бәйле кешеләр килә.
Безнең менә бу форманы сайлаган вакытта анда нигезләнеп бара ул бераз гына сер калсын диде инде Лилия. Ул мәсәлән бүгенге көндә бик популяр рок юнәлешендә иҗат итүче бер төркемнең нинди төркем икәнлеген әйтмибез бүгенгә. Җыры белән үрелеп барачак, ягъни бу җыр менә бүгенге көндәге яшьләрнең күпмедер дәрәҗәдә гыйсьяны, протесты, дөньяны, заманны ваемлавы булып яңгыраса, ни дәрәҗәдә аның тегендәгеләр белән тәңгәл икәнлеге сизелә. Ягъни без үзгәрмибез, кешеләр һаман да шул булып калалар нигездә, үзләренең асылы белән ситуациягә бәйле рәвештә. Һәм менә безнең кызыктырасы килде. Анда бит инде мәктәп укучыларын алып килергә мөмкиннәр. Анда алып киләчәкләр училищелардан, яшьрәкләрне. Һәм минем теләгем бар шундай менә килгән ул бала карап китсен дә, кем икән Муса Җәлил икәнлекне кайткачтан актарып эзлисе килсен. Ни өчен алар белән менә шушындый хәл булган икәнлеген актарып эзлисе килсен, беләсе килсен. Безнең өчен шул кадәр дулкынландыргыч мизгел, Йолдызга да, менә Лилиягә дә, миңа да карап торабыз. Без бит инде нигездә моннан караучылар. Ә сәхнәдә менә биюче егетләр, алар арасында татар булмаганнары да бар. Алар шул кадәр кызыксыналар һәм менә шул кызыксынуның инде Җәлил шәхсенә булуы аларны татар мөхитенә тагын да ныграк җәлеп итә. Аларның татарча чараларны эшләгәндә катнашасылары килә. Алга таба сез нәрсә эшлисез, безнең дә аның бер өлеше буласыбыз килә дигән теләкләре бар. Менә миңа калса, бу безнең мәдәният ара бәйләнешләрне дә күпмедер дәрәҗәдә үстерә, чөнки Җәлилләр 20-25 яшьлек егетләр. Япь-яшь егетләр, Җәлилчеләр үзләре дә менә фото абый шундый шәп әйбер әйтте, менә Шәфи Алмаслар ситуациясе белән. Анда дөресен генә әйткән вакытта чынлап да безнең татар эмиграциясенең роле, нәрсәләр кайнаганы, нәрсәләр булганы бик бәхәсле мәсьәлә бит. Ләкин шунысы да гаҗәп, менә Риньера Ланфредини, Италия кешесе, ул әйтә, менә Гитлерга һөҗүм булмаса, шагыйрь исән булыр иде ди. Ягъни алар бер камераларда төрле милләт, төрле вазгыять кешеләре белән яшәгәннәр, һәм ул шул кадәр милләт-ара дуслык булган. Менә безнең репетицияларда да нигездә шулай. Һәм мин шунда әйтим, менә бу матбугат конференциясын үткәрү идеясе да Луизаныка. Һәм иртәгә без Татар-Информ мәгълүмат агентлыгы шушы чарадан онлайн трансляция әзерлибез, һәм ул да Луиза идеясы. Рәхмәт, Луиза. Һәм инде коллегалар, сезнең сорауларга күчик, мин исә безне онлайнда караучы коллегаларның исләренә төшерим. Сорауларыгыз булса, WhatsApp аша юллый аласыз. Номер 8 927 037 91 10. Рәхим итегез, коллегалар, сорауларыгыз. Без артык күп сөйләп ташладык, димәк. Сез барлык мәгълүматны әйттегезме? Әгәр сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллик һәм иртәгә Муса Җәлилне искә алу хәтер чараларында очрашканга кадәр. Күрешкәнче рәхмәт. Рәхмәт.